бушен һәр кемгә таныш. Агымдагы атна Татарстан яшьләре өчен соңгы кыңгырау бәйрәме буларак истә калды. Иртәгә инде чыгарылыш сыныф укучыларын беренче имтиханнар көтә. Имтиханнар алдыннан башны ял иттерергә кирәк диләр психологлар, шуңа күрә ярты сәгатькә тукталыш ясап, яшьләр тукталышын кара. Күңелсіз бәйрәмнәрнең берсе. Менә соңгы сүзлегенә дә йөрәккә нишектер шум сала. Сөңгәйзерә, бу бит бары тик соңгы тапкыр дәрескә дә шу символы. Ә дуслар белән, сыйныфташлар белән без һәрвакыт элемтәдә дус булырбыз. Гадәттә инде соңгы кыңгырау бәйрәмендә чыгарылыш сынып укучылары ниндидер йолалар үтәләр. Мәсәлән, асфальтка ак бур яисә ниндидер төсле баллоннар белән язулар калдыруды исеңме? Ә, анасын сез менә шарга теләкләр тултырып аны очырттыгызмы? Әйе. Һәм әлеге теләкләрнең ничә проценты инде үтәлде? 25% үтәлде, калган 75% көтәбез. Ә менә быелгы чыгарылыш сыйныф укучылары нәрсәләр теләде икән? Минем үземнең шундый теләгем бар, КХТ-гә укырга кереп, белем алырга. Экзаменны иң югары балларга бирергә. Мин үземне нинди буласымны күз алдыма китерә алмыйм. Әмма үземне югары уку йортына керүемне бик телим, әлегә уйланам. Кая керәсен? Мин сыйныфташларыма имтиханнарны яхшы бирүләрен телим. Һәм киләчәктә тагын очрашырга нәсип булсын. Соңгы елларда сыйныфташлар белән бергә җыелып үткәрә торган йолалар исемлегенә тагын рәүстәлде. Барлык бердәм дәүләт имтиханнарны тапшырганнан соң укучылар бергә җыелып имтиханга әзерләнү дәфтәрләрен яндыралар икән. Тик бер үк саклык чараларын күреп эш итегез. Ә без исә яшьләр фикере сәхнәсенә тукталыйк. Эфирда яшьләр фикере сәхифәсе һәм бүген без бердәм дәүләт имтиханнары алдыннан яшьләр белән күрешеп, сөйләшеп фикер алышырга булдык. Һәм бүген бездә кунакта чыгарылыш сыныф укучысы Исламия. Инде 3 ел элек бердәм дәүләт имтиханнарын биреп чыккан һәм хәзер инде үзе репетитор булып эшләүче Алмаз. Һәм психолог Илиза. Сәлем, яшьләр. Сәлем. Инде беренче сорауны мин Исламиягә бирәсем килә. Исламия, теге хәзерге вакытта нинди хисләр кичерәсең дип сорау урынсыздадыр мөгаен, ләкин шулай да, менә хәзерге халәтең синең. Чөнки инде иртәгә безнең беренче имтиханнар, беренче дулкын башлана. Бу бит инде шулкадәр дулкынландыргыч моментлар. Чынын әйткәндә, инде тизрәк яласа кирәк имтиханнарны. Инде бер ел әзерләнеп, шу безнең белемнәрне инде ничек дип әйтәм? Күрсәтәсе. Әйе, күрсәтәсе килә. Ләкин менә һаман да теге шундый уйлар бар. Бөтенләй берне белмим бит мин. Теге һаман нәрсәдер кабатларга кирәк дип шулай уйлыйсың һаман. Шулай әйтәм бар бит. Ашап туй булмаган ялап туй булмый. Әйе. Мин олимпиадаларда катнашам һәм шуңа да ниндидер көчлерәк якларым да бар дип уйлыйм. Һәм шуңа күрә мин үземнең начарак укый торган сыйныфташларыма булышам, үземнең әнекәшемә дә булышам, нидер җиңел әйберләр аңлатканда да синең ул башыңда яңгырамысың дип әйтим инде ул информация. Һәм ул әлбәттә булыша. Алмаз, син инде 3 ел элек шушы халәтне үттең, шулай бит, һәм инде хәзер репетитор булып эшлисең. Нәк яңадан шушы бердәм дәүләт имтиханнары, шушы кинларны күргәч, йөрәкләрең жу итеп китмиме? Юк инде, мин инде беренче курстан институтка кергәч үк укыта башладым. Репетиторство беренче курстан башланды, шулай инде 4-нче ел бөтен балалар белән бергә ЕГЭ бирәм дип әйтеп була. Балаларны укытырга бик кызык, миңа ошый. Шуңа күрә имтиханнар да миңа... Син нәрсә буенча укытасың аларны? Математика буенча. Димәк, син безнең математика юнәлешен сайладың. Әйе, мин үзем киләчәктә программист булачак. Кеше 3-нче курста хәзер укыйм. Күбрәк математиканы мәктәптә дә яратайм, олимпиадаларында җиңгәнем бар иде, инде Казан күләмендә, Татарстан күләмендә. Хәзерге көндә шул математикага күбрәк юнәлеш алдым да инде.
балларын да математика үйретем. Имтиханнарда күпме бал жидыңыз мен біздің яшьләребезгә стимул булсын өчен? Математика буенча мен 94 бал жиган. Рус теле 90, һәм физика бергәнем аннан 82. Гомумән минем 266 бал иде, кергәндә тагын алтын медаль өчен 10 бал өстәделәр, шуңа күрә мин 276 бал белән укырак. Дөресен әйткәндә, ЕГЭ ул бик объектив әйбер. Чөнки хәзерге көндә һәр баланың, Россиядә яшәтергән баланың, любой институтка керергә мөмкинлеге бар. Син Казанда яшәп, Владивостокка китә аласың, Владивостоктан Мәскәүгә шулай итеп бөтен институция ачык, һәр ишек сиңа ачык. Имтиханнарның авырлыгын әйтә алмыйм, бик авыр да түгелдер инде. Әзерләнсәң, дөрес итеп әзерләнсәң, 11 ел әйбәтләп укысаң, биреп була. Һәм бюджетка кереп тә була. Авыр түгел ансы, минемчә. Сен өзің, мене, яшым меше айтады, 11 ел бұйы әзірләндің ма? 11 ел бұйы китап үстінде отырдың ма? Аңсы, алай ұқ түгіл енді. 10 елында ердім енді мәктәпке, анары 1 ел, 10 ел ұқып ердім. Анарысын соңғы елінің енді қатылап әзірләне башладым. Әзірләнгенде ең мүхіме дисциплина. Гіл өзіңді қолыңда тұтып тұрға тиеш, қойдар еріп әнді. Киноларга барырга түгел, ә гел әзерләнергә. Вакыт, ял итәргә вакыт бар бер калдырырга кирәк, чөнки гел әзерләнеп кенә булмый инде. Исламия, менә син алмаз әйткәннәрне истә тотып эшлисеңме, шушы дисциплинаны кулланасыңмы? Ничек әйтим инде, юк, башта беренче ярты еллыкта мин әзерәк кенә әзерләнгән идем. Анда бит инде ты аңлап та бетермисең тиздән йөгә икәнен дә, вакыт та әз икәнен аңламыйсың. Әмін аннарысын яңа елдансың, мені башыма типті ол. Хәм мені де со скорости света дейлерін де шуай әзірлене башладым. Аннары, конечно, теге йоқысыз түннер башланды. Аннары, мені де тағын аңладым, бұд тағын дүріс түгіл екенін. Хәм әзірлене әзірлене башладым. Мені менімше, ең мүхиме, хәр күн әзгіне нәрсәдір ішлерге. Мәсәлән, син атнага бер көн бөтен әйберіңді әшәргә түгел, ә менә понедельник, мәсәлән, обществознаниедан син бер нәрсә язасың, вторник, мәсәлән, рус теленнән, среда көнне син математика, ләкин... Дөрес бүләргә кирәк, әйе? Әйе, ләкин син ял итәргә дә тиеш. Ул, син теге бер көн ял итсәң, аннары тагын ял итәсе килә. Анда да үзіңді тұтырға керек. Сен бір күнді, мәселен, тағында киноға барсаң, екінші күннен де ек, все, бүгін мені отырам, үшілем деп әйтерге тиіш өзіңе. Ол бет сеңағына керек. Ол бет оқытушыларға да бүттігі мүхім түгіл сен неше балға бересің. Ол бет сенденгіне тұра нешек бересің. Сен бет енді қораға тиіш, қоя кіресіңне, неше бал керек екенін. Біраз чомаларға керек енді. Қойсы предметтан көбірек шығылынарға. Міне, мен өзімден шығып әйтем, рус тілінен имтиханнан қойттым да, қам, ия қойттым да, менім шындық халет болды. Әйтерсің, менің бір сұрауға жауабым да дұрыс түгіл. Мен шында психологик бір керінкілік болып ала. Міне, Илюзия, сені психолог боларақ, бізге нәрселер кеңеш етер едің бұл шырақта. Имтиханнар вақытында, әлбетті, қабір оқушыда физик һәм эмоционал керінкілік көзәтілі. Екінші түрлі өткенде бұл стресс. Имтиханнар алдында, имтиханнар алдынан кеңеш етер едім ял етерге. Сохавада йөрү, бассейнда йөзу, рәсем ясау белән шөгыльләнергә. Ә менә рәсем ясап утырып, безнең вакыт калырмы соң имтиханга әзерләнү? Экзамен, иртәгә экзамен алдыннан дип әйтүем инде бу. Чөнки ул бар рәсем ясау, сохавада йөрү тынычландыра. Сиңа экзаменга барырга кирәк, тыныч, үзеңне тыныч тотырга, фикерләреңне тупларга кирәк. Һәм беренче чиратта әти-әниләрнең ярдәм итүе бик зур роль уйный. Барлык әти-әниләргә киңәш: балаларыгызны репетиторларга гына ташлап калдырмагыз. Чөнки алар сезнең балалар. Репетиторлар белән гел элемтәдә булыгыз, балалар белән гел элемтәдә булыгыз.
сөйләшегез, аларның хәлләре ничек, ничек әзерләнәр микән, әзер микән алар ул имтиханнарга? Бу минем киңәшем. Бик зур рәхмәт алмаз шушы матур киңәшләреңә, ә без инде барлык чыгарылыш сыйныф укучыларына уңышлар теләп калабыз, һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Эшнең нәрсәдә икәнен аңладыгызмы? Юк икән, тыңлагыз. На прошлой неделе была неделя мировая модной революции, и это событие приурочено к тому, что 5 лет назад в Бангладеше обрушилась текстильная фабрика, под которой под завалами погибло большое количество людей, и люди пытаются в современном мире повысить ответственность потребителей. Әлеге мастер-класстан соң укучылар янып торган күзләр белән безгә интервью бирделәр. Мин бик кызыксынам мода белән, ул миңа шундый ошый, аның төрле-төрле үзенең рәвешләре бар менә. Һәр кеше үзенчә модага күзе белән карый. Минем укучы үзенчә киенә, мин үземчә киенәм. Менә кешедә төрле әйбер булганы миңа шундый ошый. На своем плакате мы показываем все, что думаем о моде, о стиле и о загрязнении нашей природы. Даже иногда мода бывает и мусор тоже. Также нам рассказали то, что часто мода и стиль очень опасны для природы. Иногда бывает так, то, что вот мы хотим юбку определенного цвета, например, черного, и это очень вредит океану, так как все красители смываются именно туда. Әнешкелектерге бирелсәң бер кара түстәге итекне ясау өчен бияуга гына 36 химикат мәддә кирәк. Һәм шуның 32 канцероген булганы сулыкларга, океаннарга түгелә. Менә шундый мәгълүматны ишеткәннән соң синең һаман төсле чуарлы киемнәр киеп йөрисең киләме? У нас образование такое, что они думают, что я пришла их научить. Я пытаюсь стереть границы, педагог, преподаватель, человек с опытом. Я пришла научиться от них, и мне кажется, потому что они наше будущее. И через 15 лет, может быть, они будут где-то ходить и мотивировать других людей. Шундый проект оқушыларға бик керек. Чынки алар әлі 5-6 класта ғана оқылар. Лекин алар нинди хынар буенча эшләүләрен турында хәзер ойлы башлыйлар. Һәм бу очрашу аларға ниндер таяныч булып китсенме. Мондый мастер-класслардан соң укучылар киләчәктә безнең авырый башлаган җир шарына ярдәм итә алырдай ысуллар уйлап табырлар дип өметләнеп калабыз. Мәктәп хатирәләрен барлавыбызны дәвам итәбез. Мин Айзиләнең сыйныфташлары белән элемтәгә кердем һәм шундый мәгълүмат алдым. Айзилә 5-лигә укыган, анысы дөрес. Тик иң яратмаган дәресе математика иде. Әллә күчергән, әллә укытучыларны теле белән алдаган, тик ширек саен 5-ли алган. Ә үскәч кем булырсың дигән сорауга ул мин һич шиксез тележурналист булырмын дип җавап бирде. Әйе, хыяллар тормышка аша, тик үз өстеңдә эшләргә генә кирәк. Кыю адымнар ясап, ул һәр вакыт алга атлый. Хатирәләрне барласак, мәктәпне тәмамлаганда Диләрә мин эшмәкәр булачакмын дип үз-үзенә сүз бирә. Һәм менә 10 елдан соң бу инде чын барлык. Минемчә, чын профессионал ул беркайчан да тукталырга тиеш түгел. Үзенең өлкәсендә дә кеше кебек тә гел үсергә тиеш. Чөнки кеше үсүдән туктаса, мин бөтен нәрсәне беләм дисә, ул артта калырга мөмкин, чөнки конкуренция көннән-көн үсә бара. Һәм мин бик яратам төрле китаплар укырга. Мин читтәге кешеләрнең хезмәтләрен укыйм һәм аларның хезмәтләреннән тәҗрибә үземә алам һәм өйрәнәм, ничек үземне тотырга тиеш мин. Хәзерге вакытта Ульяновск кызы Диләрәнең үз матурлык салоны бар. Мин үземне бик зак эзләдем. Беренчедән мин экономист белемен алдым, 5 ел укыдым. Аннан соң мин Казанга күчеп киткәннән соң аспирантурага кердем. Аспирантурада кандидатский менюларны биреп, кандидатскийны яза башладым. Һәм аннан соң мин киттем, тукталмадым. Монда укыган вакытта тагын укырга кердем, шул экономический белем буенча, переводчик сфере экономики дигән направление буенча укый башладым. Чөнки минем ул вакыт
таним хыялларым бар иде. Шетелдәге берәр зур компанияда эшләргә. Һәм аннан укып бетергәч, мин аңладым, миңа нәрсәдер җитеп бетми. Нишләп тер гел бер төрле эш, ул бераз күңелсезрәк булды. Һәм мин нәрсәдер яңалык эзләдем. Мин бик каты яратам кешеләр белән аралашырга. Шуннан соң шулай килеп чыкты инде, мин дус кызым белән очрашып, ниндидер яңалык тормышыбызга кертәсе килә дип, менә шундый курсларга киттек, макияж остасына. Бер дә укымыйм, экономистка укыганыма, эшләгәнемә, чөнки ул профессия төрле яктан бик әйбәт, чөнки төрле бизнесларда ул гел кирәк. Институт алган белемнәрдә, школда алган белемнәрдә алар бик ярдәм итә. Чөнки экономика ул төптә ята, һәрбер бизнесның төбендә ята, ушыннан башлана. Сез экономиканы дөрес әйтеп санамасагыз, сезнең бизнесыгыз акчалы булмый. Куча китә торган булмый. Беренче чиратта үзешеңне башлаганда нинди кыйынлыклар белән очраштың? Барбер кешеләр уйлыйлар инде җиңел генә бардым, алдым, ачтым да җибәрдем. Мин дә шулай уйлый идем баштан, ләкин Мәскәү тиз төзелми ул. Чөнки беренче әйбәт итеп матур урын табырга кирәк иде, күңелгә ята торган. Һәм аннан соң ремонтлар ясарга кирәк. Ремонтны үзегез беләсез, нинди авырлыклар бар, төрле бригадалар алыштырып нитеп. Һәм аннан соң иң мөһим нәрсә ул әйбәт эшләүче, чәч тарауычларын табырга, чөнки мин бик җаваплы кеше һәм мин бөтен җирдә әйбәт итеп эшләгәнне яратам. Минем моторлык салонында чын профессионаллар гына эшләргә тиеш дип уйлыйм. Мин моторлыкны яратам. Һәм кешеләрне матурлатырга яратам. Мин беренчедән аларның ялтырау күзләрен күргән, күргәч ахырдан мин үземне тулысынча бәхетле итеп сизәм. Диләрәне тагын да яңа үрләр яуларга үтәрүчеләр аның гаиләсе. Кызы, тормыш иптәше һәм әти-әнисе. Инде барысы да бар кебек. Тик юк. Диләрә тукталмый. Хәзерге вакытта дизайнер буларак та үзен камилләштерә. Үз компетенциясе буенча чит шәһәрләрдә үтә торган форумнарда катнашырга да вакыт калдыра. Һәм инде безнең яшьләр тоталышын караучы кызларыбызга, туташларыбызга синең киңәшләрең быел җәй нәрсәләр модада булачак, нәрсәләр трендта. 2018 елда яз һәм җәй модасы ул чын булу, табигый булу, иң мөһим кагыйдә. Күзгә аз макияж салып, кашларны әз генә аз сызыклап, биткә җиңелчә тональ крем сөртеп, ялтырау помада куллансагыз, ул сезнең матурлыгыгызны тагын да аз сызыклап җибәрер. Чәчләргә килгәндә, шулай ук макияжда кебек табигый булу модада. Чәчләр бераз кыдырлатып җибәрсәгез һәм крыларын туры калдырсагыз, ул иң мөһим тренд була. Сез диңгездә ял иткән шикелле, бераз диңгезнең дулкыннарының җиле ергән шикелле, шундый бераз кыдыра чәчләр барлыкка килсә, ул бик матур була. Безнең мәсәлән шундый кешеләребез бар. Алар чыннан да һөнәрләреннән рухи канагатьлек ала. Мәсәлән, күптән түгел башкалабыз Казанда Бәллүр каләм республика күләм журналистлар бәйгесе узды. Һәм безнең телевизион дәвәнибез Әлфинур Хисами һөнәрдә тугрылык өчен номинациясендә җиңү яулады. Әле моның белән шикләнми, таяну нуктасы тапшыру алып баручысы Венера Аитова журналистикада исем, ә операторыбыз Владимир Гурьянов объектив аша караш номинацияләрендә җиңү яуладылар. Тагын бер кат коллегаларыбыз сезне чын күңелдән котлыйбыз. Имтихан сүзен ишетүгә күпләребез калтыр юк төшә. Әмма имтиханнарның да төрлесе була. Мәсәлән, WorldSkill стандартлары буенча үткәрелүче демонстрацион квалификация имтиханын яшьләр күңел биреп үтә. Чөнки барысы да иҗади фантазияга корыла.
Қозын кооперация институтында визуаль мерчендайзинг білгішлігі бойынша бірінші топқыр шунды имтихан тапшырылды. Демонстрацион имтихан уақытында студент жетіштік шортларына максималь рәуіште оқшаш болған шортларда өзләштірген профессионал компетенцияларын тұшқы экспертларға көрсетті. 3 сағат ярым уақыт ішінде студент компьютерда өз эскизін болдыра. Әйінді қолған 3 сағат ярым уақыт ішінде шул эскизларыны шын барлыққа көшіре. Я буду делать витрину, где будет выложена женская одежда. И сейчас я готовлю креативные элементы, чтобы можно было их применить в витрине. Сейчас я вот сделал маски и делаю знаки зодиака. Представляю свою витрину на тему искусства. Целевая аудитория девушка лет 18-20 увлекается астрологией и мечтает съездить автостопом по Европе. Я выбрала тему астрологии и сделала оформление в виде пола. Маски у меня представлены в виде того, что девушка также учится в театральном училище. То есть этим я хотела показать театр Греции. То есть, что она хотела еще автостопом отправиться в Европу, а Европа у нас это Греция. Вот. На самом деле демонстрационный экзамен – это очень большой прорыв в сфере направления того, что мы выявляем именно таких звездочек для дальнейшего участия в движении WorldSkills, именно по компетенции визуальный мерчендайзинг. Наш кооперативный институт является специализированным центром компетенций по подготовке данной компетенции. Ну и ребятки здесь показывают свои умения, навыки, и как практика показывает, вот такие специалисты, которые являются узконаправленными специалистами в оформлении витрин, они на самом деле расхват у работодателей. Безин уку йортын тәмамлаучы студентлар өчен файда күренеп тора. Алар чыгарылыш имтиханы гына бирми, ә халыкара стандартлары нигезендә үз квалификацияларын дәлилләр. Имтиханны уңышлы биргән укучы тиешле сертификатларын кулга алалар. Син бұл егіт қызларға қорап, күнләшіп қойдамы? Келесі оқу елінда сенен де, әлге оқу ертінда білем алып, WorldSkills стандарттары бойынша имтихан тапшырыға мүмкінлеген бар. Айты бетергес шылай бе. Айты бетергес шылай бе. Бик айбет, бик күңілі. Игребіз. Бежим, почти идем. Темп приемлемый, все классно. Участвовать в этом потоке, который бежит, вообще классное ощущение, объединяет людей. В общем, сейчас хочу пробежать большую дистанцию, 10 километров. В этот раз 3, в следующий раз постараемся 5 или 10 будет дистанция побольше уже. Нишенші топқыр өзімнің бәхетімні қолдан ұшқындырдым. Әміне сүжетті көрінесі қызар, бірді ұйықлап тұрмағанлар. Сен бек шебер қыз деп әйткенде, кішілер сені кім білен шауыштырып әйтелер екен. Әлігі шараға шушу сұрауға жауап әзіп қарағыз әлі көп мі кіші келген. На протяжении 4 месяцев шли усиленные отборы, серьезные кастинги, и я с уверенностью заявляю, что сегодня здесь на финале собрались самые талантливые, самые красивые и самые целеустремленные девушки. Ресей шибәре исемен алу бик жиңел деп уйлый көрмәгез. Казанда гына әлеге исем өчен 100-дән артык кыз көрәшергә теләк белдергән. Алар арасыннан башта 18 кызны сайлап алалар. Ә икенче турда жюри әгъзалары һәм килгән кунаклар ярдәме белән Ресейдә Татарстан исемен яклаучы шибәрне билгелиләр. Ну, в первую очередь, конечно же, она должна понравиться нам, членам жюри, а потом уже всем остальным участникам данного конкурса.
Хәм мені көптен түгіл Мәскеуді Рәсей шибәрі 2018 бәйгісі ұзды. Онда 40 түбәктен қатнашқан шибәрлер орасында. Біздің қозан қызы Юлия Маслякова «Мисс Рәсей шибәрі 2018-де» фотомодель номинациясына ие болды. Шығарлыш сеніп ұқышыларына еңеден ұңғышылар тіліп, бүгінге тоқталышыбызны емуақлайбыз. Ярты сәғат дауымында сенің білен Айзиле һәм Ваня болдылар. Өшірашқанға қадар. Сау бол!